Исемесіз пендешембі яңалықлары білен эфирда Татарстан хабарларының кешкі шығарылышы, олар білен мен Люциана Тфоліні таныштырам. Бүгін біздің программада. Татар мұғын дүния бұйлап таратқан жыршы Зульфия Камалова арабыздан кетті. Жыршының ижаты һәм ол қалдырған мирас хақында. Инзила Хусейнова. Яңа жетекшілерге яңа бурычлар. Бүгін Татарстанда 3 район башлығы алышынды. Районда да көп үзгәрешләр булды. Яхшы якка гына инде. Кайсы районда кем жетекчилек итәчәк? Булар хакында тулырак Илдар Сафиуллин. Татарстан БРИКС илләре саммитына әзерме? Необходимость переноса мусорных контейнеров, дорожное покрытие благоустроить. Парк һәм сквер, юллар, кунакханәләрдә тагын нәрсәләрне эшләп бетерәсе бар. Рүзәл Шарипов белеп кайтты. Бүгінгі шығарылышны Татарстан районларындағы жетекшілік алышынудан башлайық. Лениногорск Теләші һәм Аксубайда бұл күннән яңа башлыклар эшкә керешә. Рәгат Хусаинов, Нәҗип Хаҗипов, Камил Гыйльмановларның китүе Дәүләт Советына узган сайлау белән бәйле. Алар икесе дә депутат булды һәм иртәгәдән парламентка эшкә чыга. Икесе дә тәҗрибәле, икесе район белән 15 ел идарә итте. Өченчесе аңарчы министр урынбасары да булып эшләде. Үз районнарын югары рейтингларга күтәрделәр. Лениногорскида утырышта Татарстан Рәйсе хакимияте җитәкчесе Азгат Сафаров катнашты. Тәҗрибәле район башлыкларын кемнәр алыштыра? Бу хакта тулырак Илдар Сафиуллин. Рәгат Хусейнов бүгін соңгы тапкыр район башлыгы вазифасында мәдәният йортында сессия алдыннан Азгат Сафаровка Лениногорскидагы иң матур урыннар тасвирланган картиналарны күрсәтә. Бүген районда җитәкче алышына көн тәртибендәге төп мәсьәлә шул. Рәгат Хусейнов Лениногорск районы башлыгы булып 15 ел эшләде. 8 сентябрьдә ул Дәүләт Советына депутат булып сайланды. Шуңа күрә әлеге вазифасыннан китә. Шундый көн миңа бергә гомер буе сезнең белән эшләгән өчен менә үзем генә эшли алмас идем. Үзем мондый зур өлеш кертелмәс идем, әгәр һәрберегез белән бергәләшеп шушы еллар эшләмәсәк. Хотелось бы поблагодарить Рустама Нургалеевича Миниханова, нашего раиса республики. С первых дней моей работы на посту главы района были самые интересные и в жизни на всю жизнь две фразы. Когда позорот скажет, халярың нечек, значит, все, я пока впереди иду. Если скажет, малая, егет, синарсанда, значит, где-то есть залет, надо устранять. Татарстан Рәйсе хакимияте җитәкчесе Азгат Сафаров әйтүенчә, Рәгат Хусейновның бай тәҗрибәсе бар. Улар район үсешенә зур өлеш керткән кеше. Тулаем төбәк продукты 120 миллиард сумнан артып киткән. Бу күрсәткеч буенча республикада беренче бишлеккә керәләр. 10 ел эчендә районда 700 объект төзекләндерелгән. 4 елда 124 ишек алды яңартылган. Перед администрацией района сегодня стоит много ответственных задач. Район хакимияте каршында җитди бурычлар тора. Халыкның яшәү шартларын яхшырту, социаль-икътисади куәтен арттыру. Моның өчен районда бөтен мөмкинлекләр дә бар. Максатларга ирешү өчен бердәм команда булып эшләргә кирәк. Азгат Сафаров Рөстәм Минханов исеменнән рәхмәт сүзләрен белдереп, Рәгат Хусейновка ТССРның 100 еллыгы медален тапшырды. Районда 15 елда башкарылган хезмәткә монда яшәүчеләр бәя бирә. Күрәсез, безнең город бик матур, бик ямле, бик безнең өчен яшәргә, балаларга бик ямле. Паркларыбыз, ЗАГСларыбыз бөтен тирә районда да көп үзгәрешләр булды. Яхшы якка гына инде. Яхшы руководители бөтен җиткереп, кемгә нәрсә кирәк итәргә башына җиткереп торды. Күп тапкыр СОга үзендә барды. Безнең район егетләрен поддержать итеп. Рәгат Хусейнов урынына әлеге районның башкарма комитет җитәкчесе вазифасына Марат Гыйрфанов килә. Аңа 44 яшь. Озак еллар Әлмәт районы башкарма комитетында урынбасар булып эшләде. Тумышы белән шушы яктан. Много сделано уже в Лениногорск команды. Шәһәр командасы белән инде күп эш башкарылды. Алга таба да сезнең ярдәмгә өметләнәм. Максатлар, уйлар күп, аларны тормышка ашырырбыз. Будут продолжены традиции. Лениногорск Татарстанның нефть һәм газ сәнәгате үзәге район икътисадының 40%-тан артыгын кара алтын тармагындагы оешмалар тәшкил итә. Авыл хуҗалыгы үсештә. Азгат Сафаров мөмкинлекләрдән файдаланып, бердәм булып эшләү бурычын куйды. Лениногорск районына уңышлы үсеш
Сезнең барыгызга да исәнлек, саулык, киләчәктә ныклы шарыш теләп калам. Лениногорск Татарстанның көньяк көнчыгышында урнашкан район, ул Казаннан 322 километр ераклыкта урнашкан. Башкала белән ара шактый булса да, икътисади һәм мәдәни үсешчән мөмкинлекләр бар бирде. Янәшә генә тимер юл станциясе һәм шуннан ук зур автомобиль трассалары үтә. Иң мөһиме районның бай табигаты һәм тырыш халкы. Монда 25 милләт вәкиле тату гомер кичерә. Районда барлыгы 80 меңнән артык кеше исәпләнә. Алдагы тормышны тагын да яхшырту мәсьәләсендә күп нәрсә җитәкчедән тора. Бүген Аксубайда да җитәкчелек алмашты. Район башлыгы Камил Гыйльманов Татарстан Дәүләт Советына депутат итеп сайланды. Хәзер башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын моңарчы КФУда проректор булып эшләгән Алмаз Миңгулов башкарачак. Камил Гыйльманов район белән 16 ел җитәкчелек итә. Мәктәп, хастаханә, мәдәният йортлары ремонтлана. Яңа спорт комплексы, парк, скверлар, юллар сүлә. Теләчедә дә башлыкны Казанга озаталар. Нәҗип Хаҗипов урынына моңарчы район башлыгы урынбасары булган Айрат Фәтхуллин килде. Нәҗип Хаҗипов район башлыгы булып 5 ел эшләй. Районда федераль һәм республика программалары буенча яңа объектлар сүлә, искеләре яңартыла. Районга кайтканчы Нәҗип Хаҗипов 16 ел авыл хуҗалыгы министры урынбасары иде. Илдар Сафиуллин, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бүген безнең республикада җәйге һава торышы тәмамланды. Аңа алмашка Төньяк Атлантика һәм Арктикадан салкын һава килә. Көннең икенче яртысында Казанда яңгырлар явып бетте. Алга таба температура сентябрь нормасына әйләнеп кайта. Бүген төнлә һәм иртәгә көндез урыны белән яшенле яңгырлар көтелә. Яуганда җилнең тизлеге секундына 15 метрга җитәчәк. Киләсе тәүлектә көндез 14-20 градус җылы, төнлә 7-12 кала. Ял көннәрендә һава температурасы тагын да түбәнәя. КФУ галимнәре әйтүенчә, быел җәй 117 көн дәвам иткән. Татарстанда ягу сезонын 5 октябрьдән 10-сына кадәрге вакыт аралыгында башлаячаклар. Төрле районнарда төрлечә һава торышына бәйле булачак. Хәзер республиканың торак коммуналь системасын кышка әзерлиләр. Әлеге өлкәнең торышы турында Дәүләт торак инспекциясе җитәкчесе Александр Тыгин бүген турыдан-туры эфирда сөйләде. Аларга атна сайын халыктан 800 мөрәҗәгать килә икән. Күбесенчә коммуналь хезмәтләр өчен түләүгә бәйле. Россия буенча андый зарлар саны 9 ай эчендә былтыргы еллык күрсәткечендә узып киткән. Татарстанда 8600 йортта узган елгы түләүләрне яңадан исәпләп 217 миллион сумны халыкка кире кайтаралар. Хәзер төп бурыч кышкы чорга әзерлек. Торак инспекциясе тикшергән йортларның 15%-ында җитди хилафлык бар. Сейчас, глядя в камеру, я обращаюсь к нашим собственникам, жильцам. Торак милекчеләренә мөрәҗәгать итәсем килә. Әгәр дә сез яшәгән йортның кышка әзерлеге буенча сорауларыгыз яки шигегез бар икән, безгә яза аласыз. Әлеге мәсьәләне һәрвакыт контрольдә тотарга кирәк. Беренчедән, йортның әзерлек паспорты булуы шарт. Аны идарәче компания яки ТСЖ 1 сентябрьдә үк алырга тиеш иде. Икенчедән, подъездның торышын карап чыгыгыз. Ватык тәрәзәләр, тишелгән трубалар юкмы? Подвалга су агып утырмыймы? Түбә төзекме? Без һәр вакыт элемтәдә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бөгелмәдәге май заводы 556 квадрат метр җиргә зыян салган дип шикләнелә. Туфракка техник сыйкча аккан. Экология министрлыгы белгечләре анда барып тикшерү уздыра. Нәтиҗәсе буенча хлорид һәм сульфатларның нормадан 10 тапкырга артыграк булуы ачыклана. Зарарлы калдыклар белән эш итү кагыйдәләрен бузу сәбәпле туфракның ундырышлы катламын юкка чыгаралар. Табигатькә китерелгән зыян күләме 2 миллион 650 мең сум тәшкил итә. Тикшерү нәтиҗәсен Бөгелмә районының эчке эшләр бүлегенә юллаганнар. Монда гаепле затларны җаваплылыкка тарту мәсьәләсе карала. Австралиядән кайгылы хәбәр килеп иреште. Татарстанның атказанган җырчысы, татар моңын дөнья дәрәҗәсендә таныткан шәхес Зөлфия Камалова вафат. Аңа 55 яшь иде. Август аенда ул тамашачысына яман шиш белән авыруын хәбәр итте. Зөлфия Камалова татар җырын беренчеләрдән булып альтернатив форматта яңгыраткан. Моңыбызны чит илдәге милләттәшләребезгә ишеттергән, туган телне таныткан кеше. Казандагы соңгы зур концертын ул 5 ел элек Камал театр сәхнәсендә куйды. Истәлекләрне Инзилә Хөсәйнова барлый. Тере тавыш, җанлы музыка һәм башкаларга бер дә охшамаган бар. Аңа гына хас яңгыраш. Зөлфия Камалованың Казандагы һәрбер чыгышын, һәр яңа җырын халык зарыгып көтә иде. Татар моңына яңа сулыш шырып, аны беренчеләрдән булып үзенчәлекле форматта яңгыраткан җырчы ул. Күпләр аны халкыбызны бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез белән тоташтырып торучы күпергә тиңли. Зөлфия Камалова шундый бик зур элемтә, менә татар музыкасы белән һәм
бөтен дөнья музыкасы белән. Ул аны шул хәтле үзенчәлекле эшли иде һәм шул хәтле нечкә эшли иде. Татар моңын да саклап калып, шул вакытта заманча да, эксперименталь, бик кыю. Татар телен саклап калган һәм мине аны башкаларга җиткергән, шул ук вакытта безгә алып кайтып Казанга бөтенләй безнең таныш җырларында бөтенләй башка яңгырашта тәкъдим иткән кеше. Чыннан да музыка юнәлешендә беренче адымнарын 2003 елда Казан сәхнәсеннән башлаган Зөлфия Камалованы бөтен дөньяда беләләр. Ул Австралиядә яшәп иҗат итте, 10-гә якын альбомы дөнья күрде. Йоксызлык, минем дөньяда, Туман, күбәләк кебек популяр җырлары тыңлаучысы күңеленә үтеп кереп, якты истәлекләр калдырды. Казандагы соңгы зур концертын Зөлфия Камалова 2019 елда Камал театры сәхнәсендә куйды. Сәйдә Мөхәммәтҗанова аның белән чыгыш ясаганнан соң татар җырын үзем өчен бөтенләй яңа яктан ачтым ди. Аның эшләвен күзәтеп бару минем өчен файдалы тәҗрибә булды. Чөнки ул үзен сәхнәдә дә бик иркле тота, җиңел тота үзен. Ни өчен? Чөнки ул Зуля апа үзе дә шәхес буларак, кеше буларак иреклекне бик ярата. 2 ел элек Башкаланың милли китапханәсендә иҗат кичәсе узды. Йолдыз Миңнуллинаның шигъри циклына язылган 6 көн ярату дигән соңгы альбомыннан җырларын ул шунда тәкъдим итте. Безгә биргән интервьюсында да елмаеп, киләчәккә планнары белән уртаклашты. Яңа альбомнар чыгарырга теләвен сөйләде. Ышанам, ул минем дуслар килергә тиеш дип, мин аларны бик күрергә шат булырмын. Һәм минем музыкантлар бик яхшы, алар белән уйнарга һәр вакыт ул бик матур була. 2012 елда аңа Татарстанның атказанган артисты исеме бирелә. Австралиядә ел җырчысы World Music жанрында иң яхшы башкаручы исеменә лаек була. Интервьюларның берсендә ул шушы мөхиттә үскәнгә күрәдерме, татар җыры миңа иң якына, ул минем җанымның һәм дөнья музыкасының бер өлеше дигән иде. Шын татар мөхитендә, шын татар гаиләсендә, шын татар җырлары арасында үскән кеше, әмма ул менә бу татар җырының асылын белә торып, аны башка мөхиттә дә аңларлык дәрәҗәдә үзгәртеп бирә иде. Ул бик гади кеше, шундый деликатный кеше иде ул. Аның өчен иҗат ул беренче урында баса иде. Шуңа күрә шундый талантлы һәм гади кешеләр бездә күп түгел. Быелның августында үзенең туган көнендә ул тамашачыларына зур кайгысы хакында җиткерде. 55 яшьлек юбилеен Зөлфия Камалова Мельбурн шәһәренең Питермаг исемендәге онкология үзәгендә каршылаган. Сентябрь аенда социаль челтәрендә моңсу язма урнаштырды. Мин өмет һәм күңел төшенкелеге арасында бәргәләнәм, ләкин яхшы хәбәрләр, хатирәләрне искә алырга тырышам. Барыгызны да яратам, бер-беребезгә мәрхәмәтлерәк булсак иде ди җырчы. Бу аның тамашачысы белән хушлашу хаты булгандыр мөгаен. Дилә Хусейнова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы. Елның төп халыкара вакыйгасы БРИКС илләре саммиты башланырга нәкъ бер ай калды. 3 көнгә башкалага 20 меңнән артык кеше киләчәк. 18 ил вәкиле саммитта катнашуын раслаган инде. Кайбер делегацияләрнең составында 100дән артык кеше булачак. Казанның әлеге зур вакыйганы кабул итәргә әзерлеге турында бүген башкарма комитетта хисап тоттылар. Монда оештыру комитетының шәһәр штабы үтте. Республика штабын исә Рөстәм Миннеханов җитәкли. Федераль дәрәҗәдәге оештыру комитеты белән элемтәдә эшлиләр. Кунаклар килешкә барысын әзерләп бетергә өлгерерләрме? Рүзәл Шәрипов репортажы. Когда завершаете? Она завершена вот. Башкаланың Петербург урамындагы кунакханәләрнең берсе. Саммитка монда 11 бүлмәне яңартканнар. Халыкара стандартка туры китерер өчен берничә бүлмәне берләштереп, аларны зурайтканнар. Мондый эш Казанның 22 кунакханәсендә башкарыла. 8-дә ремонт әле дә бара. Необходимость переноса мусорных контейнеров. Әле хәл ителмәгән мәсьәләләр бар. Кайбер отельләрнең кырыендагы йортлар янында чүп савытларын күчерергә кирәк. Петербург урамындагы кунакханә каршында асфальт убылган. Кайбер урында кунакханәләрнең тәрәзә каршында төзелеш бара. Кунакханәләрдәге рестораннарда хәләл стандарт буенча ризык әзерләячәкләр. Барлык хезмәткәрләрне инглиз телендә иркен аралашырга өйрәткәннәр. Бу атнада отель җитәкчеләре өчен курслар уздыралар. Аларга БРИКС оешмасының асылын аңлаталар, эшлекле этикетка өйрәтәләр, чит илләрнең традицияләре белән таныштыралар.
больше года мы ведем подготовку к проведению саммита глав БРИКС. Бүгінгі кеңешмәдә әйтүләренчә, саммит алдыннан төрле объектларны яңартуга 8 миллиард сумга якын акча бүлеп берилгән. Шуның 6-сы юлларны ремонтлауга. Миллениум күперен, Фатих Амирхан, Чистай, Бондаренко, Батурин урамнарын, Емашев һәм Җиңү проспектларын шушы акчага ремонтлаганнар. Последний объект – это входная группа парка имени Горького. Работы по... Әлегә әзер булмаган бердән бер объект ул Горький исемендәге ял паркына керү юлы. Анда җәмәгать транспорты тукталышы белән җир асты кишүен ясап бетерәсе бар. Монда эшнең тоткарлануы турбаларны күчергәндә килеп чыккан авырлыклар белән бәйле. 6 октябрьгә барсын да әзерләп бетерәчәкбез. Финансларның зур өлеше күп фатирлы йортларның фасадын яңартуга тотыла. 400 миллион сумга 38 диварны төзекләндергәннәр. Күзгә күренмәгән яңалыкларда күп 47 чакрым инженер шилтәрләрен ремонтлаганнар. Из них по программе подготовки к саммиту стран БРИКС БРИКС саммитны әзерлек программасы буенча 5 чакрымнан артык турба алыштырдык. Эш 14 объектта алып барылды. Бу Чистай, Мәскәү, Уң як булак Пушкин урамнары. Моңа 600 миллион сум акча бүлеп бирелә. Җәяүлеләр юлындагы 12 баскычны төзекләндереп, җир өсте кишүендә лифтларны яңартканнар. Аларның күбесе авария хәлендә була. Бу кунаклар өчен генә түгел, шәһәргә калачак мирас дил Сурмершин. Без универсиада алдыннан лифтларны җылытырга кирәк дип сөйлидек. Хәзерге халыкара дәрәҗәдәге вакыйга безгә ул вакытта ясамаганны башкарырга мөмкинлек бирде. Нәтиҗәдә максатчан программа буенча акча бүлеп бирелмәгән объектларны да яңарта алдык. БРИКС илләре саммиты вакыйгалары 3 урында узачак: Казан Экспо, Кремль һәм Ратуша. Аларда хәзер үк иминлек чараларын көчәйтәләр. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Сентябрь башыннан Казанда фатирны арендалап тору бәясе кискен арткан. Хәзер бер бүлмәле торак аена уртача 34 мең сумга төшә. Әйтик, Санкт-Петербургта 50, Мәскәүдә 72 мең сум сорыйлар. Башкаланың күчемсез милек агентлыгы мәгълүматы буенча соңгы 2 айда бәя 7% ярымга күтәрелә. Риэлторлар аның төп сәбәпләрен атый. Сорауның зур, тәкъдимнәрнең аз булуы, үзәк банкта ставканың күтәрелүе. Хәзер Казанда бер фатирга уртача 7 кеше дәгъва итә. Шуңа кайберәүләр торакны Казан тирәсендә эзләргә мәҗбүр. Кемдер Яшел Үзәнгә китә, кемдер Биектаудан йөреп эшли. Әлегә белгечләр уңай үзгәреш вәгъдә итми. Монда югары бәя ким дигәндә көз ахырына кадәр торачак. Но действительно, в последнее время арендовать квартиру стало существенно дороже, нежели... Дөрестен дә соңгы вакытта фатирларны арендалап тору бәяләре күтәрелде. Сәбәпләре берничә: торакның үз бәясе, шулай коммуналь түләүләр арткан, ихтыяҗ зур, ипотека ставкасы югары. Шуңа күп кенә гаиләләр күчемсез милек сатып алуны кичектерә. Алар фатирны арендалап торырга мәҗбүр. Казанда мәйтне җирләү өчен кимендә 80 мең сум акча кирәк. Монда бәяне кем куя? Кеше кайгысында акча эшләүләреме? Дәүләт думасы депутатлары нәрсә тәкъдим итә? Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән укый аласыз. 1 ноябрьдән хәрби комиссариатка чакыру кагазын Россиядә электрон форматта да юлый башлаячаклар. Повесткалар реестр дип аталган хезмәтне бу көннәрдә Марел Республикасы, Сахалин һәм Рязань өлкәләрендә сынап карыйлар. Әгәр кешегә әлеге сайт аша хәрби комиссариатка чакыру килә икән, 7 көннән повестка аның кулына тапшырылган булып санала. Димәк, закон буенча ир-ат 20 көн эчендә комиссариатка килергә тиеш. Әлеге таләп үтәлмәгәндә кеше күчемсез милкен рәсмиләштерә алмый, аңа кредит бирмиләр. Шулай ук шәхси эшмәкәр булып теркәлү һәм машинаны исәпкә кую мөмкинлеге шикләнә. Реестрга дәүләт хезмәтләре аша кирип булачак. Шул ук вакытта хәрби комиссариатка чакыруны кагазда да тапшырырга тиешләр. Исегезгә төшереп, Татарстанда хәрби контракт төзүчеләр өчен бер тапкыр бирелә торган акча 2 миллион сумга кадәр җитә. Бу сум илдәге иң зур түләүләрнең берсе. Моңа Татарстаннан бирелә торган 1 миллион 300 мең сум, Россия оборона министрлыгыннан 400 мең сум һәм Татарстан районнары күчерә торган 300 мең сум керә. СВО зонасында хәрбиләр айсан 210 мең сум ала. Бер тапкыр бирелә торган түләү контрактны республикада төзегән һәркемгә каралган. Акча контракт имзалауга бирелә. Кирәкле кием, даруларны тәэмин итәләр. СВО зонасына киткәнче хәрбиләр өйрәнүләр узалар. Түбән Каманың Тукай паркында вандалар зыян салган. Төнләләр утыргычларны вата. Иртән бу хәлне парк хезмәткәрләре күрә. Бердә монда очрак беренче тапкыр гына кабатланмый. Элегрәк фонтаннарны, сыннарны, яктырткычларны ваткан булганнар. Хәзер утыргычларны вакытлыча төзекләндергәннәр, аларны кабат урынына куйганнар. Хукук бузучыларны ачыклыйлар. Полиция тикшерә башлаган.
Бүгін Башқаланың ферма 2 трак комплексы янында пышы ерген. Оны яқын теріде яшәүчеләр күрә һәм телефоннарына төшерә. Хайван юлга йөгереп чыга. Моңарчы пышыны салмачы һәм күйек авыллар арасында да очраталар. Җәй ахыры көз башында алар үзләренә пар эзли башлый. Шуңа игътибарны югалталар. Хәтта кешеләргә ташланырга мөмкиннәр. Машина юлына чабып чыгалар. Автомобиль йөртүчеләргә сак булырга кирәк. Біз топшыру башында Казанның БРИКС илләре саммитына әзерлеге турында сөйләгән идек. Бір ай элек Башкала зоопаркында як дигән хайванның бозавы туган һәм аңа БРИКС дип исем кушканнар. Аны хезмәткәрләр Казанлылар тәкъдим иткән 100 исем арасыннан сайлап ала. Әнисенең кадерлесе, әмма әтисенә охшаган бәләкәчне Лиана Бәхтиева күреп кайтты. 9 август Казан зооботаника бакчасында як бозауы туа. Тиздән аңа 2 ай булачак. Ул әле һаман да әти-әнисенең җылы түшенә генә сыенып тора. Менә безнең бозауларыбыз, кечкенәләр дә бергәмендә. Әнисе Кармен, әтисе Батька бозау янына беркемне якын китермиләр. Шуңа хезмәткәрләр аның авырлыгын белә алмый. Ризыкны да читтән генә салалар. Пока кереп булмый. Печән бирәбез. Су солабыз, 2 айда үсте менә инде, яратып сикерә, уйный. Як бозау туу үзе бер мөгъҗиза ди мондагы белгечләр. Для нас был сюрприз. Безнең өчен бу көтелмәгән хәл булды, чөнки Карменга инде 21 яшь. Хайваннар яшеннән карасак, бу бик соң. 3 ел элек ул бозаулаган иде. Тагын булыр дип уйламадык. Яңа туган бозауга исем сайларга казанлылар булыша. Алар социаль челтәрләрдә яшьме, мультик, крепыш кебекләрне тәкъдим итә. Әмма иң ошаганы БРИКС була, хезмәткәрләр аны сайлый да. Кечкенә бозауга үзара яратып БРИКСик дип дәшәләр. Җәй көне узган БРИКС илләре уеннары символы леопардны да нәкъ шулай атаганнар иде. Казанда туган як та көчле, җитез һәм тынгысыз булып үсә. Киләсе җәйгә бозауның итек сыман юны үсәчәк, 3 яше җиткәч ул танымаслык булып үзгәрә. Авырлыгы 500 килограмм, буе 1,5 метрга җитәр дип белгечләр. Лиана Бәхтиева, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы. Үзегезне борчыган мәсьәлә яисә кызыклы хәбәрегез бар икән, сез безгә җиткерә аласыз. Редакциядә моның өчен махсус номер бар. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыру өчен номер 8987 420 0101. Ул экранда күрсәтелгән. Бүгенге шундый яңалыклар. Хәзер безнең каналда хоккей башлана. Акбарс Астананың Барыс командасы белән уйнаячак. Аңа кадәр игътибарыгызга берничә файдалы мәгълүмат тәкъдим итәбез. Фин замшысыннан дубленкалар, Италия плащлары, ішкі яғы дөя юны белән жылытылган курткалар. Буларның барысында ташламалы бәядән сатып алып булачак. Казанда көзге кышкы үз киемнәре ярминкәсе оештыралар. Самое главное, что скидки здесь 70%-ка кадәр ташламалар каралган сыйфатлы өске киемне җитештерүче бәясеннән сатып алып булачак. 44-тән алып 72-нче үлчәмгә кадәр. Димәк, монда һәркем үзенә яраклысын таба алачак. Күп кенә чит ил компанияләре Россия базарыннан китте, әмма Европада җитештерелгән кием салымны әле сатып алып була. Ирләргә дә сайлау мөмкинлеге бар, алар өчен җиңел дубленка, пуховик, күн курткалар. Цены здесь мондагы бәяләр куандыра, шуңа 2 куртка алдым. Ребята предложили дубленку. Сатучылар бик мөлаим дубленка тәкъдим иттеләр. Әмма бу ел мин үземә кыска җиңел өске кием сайладым. Җайлырак булсын дим. Ярминкә Казанда 21-22 сентябрь көнне узачак. Кунакларны декабристлар урамы 164 һәм Чистай урамы 47А Татнефть арена каршында урнашкан кунакхана бинасында көтеп калалар. Бер юлы 2 кием сатып алсагыз яисә иске куртка дубленкагызны тапшырсагыз, өстәмә ташламалар каралган. Исәнмесез, сезнең белән суюда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда температура фоны түбәнәя. Кайбер районнарда яңгыр явачак, хәзер тулырак. Санчи бүтән организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый, энергия бирә, йокыны яхшырта, баш авыртуларын, хроник ауруны бетерә, кәефне күтәрә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аның Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. Яхшы яңалык. Бары тик 20 сентябрь көнне генә Фармлет даруханәләрендә санчыга 20% ташлама. Телефон 8927 236 71 75. Сайт sanchi.rf. Яндекс погода мәгълүматы буенча Кукмара, Балтач һәм Биектауда алмашынучан болытлы. Урыны белән явым-төшем. Көндез температура +15-17, төнлә +10-12 градус. Тәтеш, Кама тамагы һәм Апаста аязучан болытлы. Biraz яңгыр явачак. Көндез 16-17, төнлә 10-12 градус җылы. Чиста, Яңа Шишмә һәм Мамадышта алмашынучан болытлы. Урыны белән явым-төшем.
Күндіз температура плюс 15-16, түнле 9-12 градус. Ярчаллы әгірже һәм Актанышта айзучан болытлы. Күндіз 15-16 градус жылы, түнле 10-11 градус. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулда алмашынучан болытлы һава. Яум төшем, температура күндіз 13-15, түнле 9-10 градус жылы. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә яңгырлы булачак. Зиядә көндез 17, төнлә 12 градус жылы. Болытлы булачак, яңгыр явачак. Булгарда көндез 17 градус, төнлә 12 градус. Монда айзучан болытлы һава. Урыны белән яум төшем. Алабугада температура көндез 15 градус, 11 градус төнлә. Болытлы, урыны белән яңгыр. Казанда айзучан болытлы һава, бераз яңгыр явачак. Көндез 17, төнлә 12 градус жылы булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасын 758 мм тәшкил итә. Җил төньяк-көнбатыштан секундына 4 метр тизлектә. Дымлылык 47%. Җирнең магниткары тыныч. Әлегә менә шулар. Сезнең белән суйда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.